Hayırlı gün, hürmetli arkadaşlar, ilgen konuklar. Bugün Tataristan Hалық артисткасы, біздің ауылдашыбыз, яқташыбыз, Вафира апа Ғизатуллинаның 70 жылдық юбилей туған күні. Біз әні хәтерлейбіз. Біз аның белән горурланабыз. Шушы истәлек хисләре тойып 2014 елда безнең Камбай авылында яңа мәдәният йорты төзелде. Һәм аның Вафира апаның исемен биреп, аның исемен мәңгеләштерү нияте белән безнең Вафира апаның данын арттырып, данын мәңгеләштереп безнең Камбай авылында без бүген мәдәният йортына аның исемен бирергә булдык. Һәм шушы мәҗлесне ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Һәр чишмәнең үз шылтыравы була. Аны бер ишеткәч, һич онытмыйсың. Аның тавышы синең йөрәгеңә уелып кала. Авылдашыбыз Вафира Гизатуллинаның тавышы да шилтерәп аккан көмеш сулы чишмәне хәтерләтә. Бүгенге тантанада Вафира апаның туганнары да катнаша. Хәзер сүзне Әлфирә Мөхәммәддин кызына бирәбез. Рәхим итегез. Авыл халкым, апа ярата иде халкым дип сөйләшергә. Ярата иде мине Камай су җырлата дип әйтергә. Аның шундый зур йөрәкле, киң күңелле икәнен основной авыл халкы белә. Ул даже кайткачтын авылда менә мондый балалар белән дә бергә, алар белән сөйләшеп, алар белән уйнап көлеп, гел даже серләрен сөйләшеп йөрир. Мин аннан көлөдерим даже, апа. Сың ул балачага белән нәрсә әйтәсең соң? Алар бит, алар менә шуннан бит инде, если аларның менә шуннан ук беленелә, аларның дөрестле балалар икәне дип. Мин аның сүзләре буенча узак, конечно, сөйләшә алмыйм, дөрес иттереп, матур иттереп инде. Ну, горурланам. Рәхмәт авыл халкына, и рәхмәт районның башлыкларына. Шундый, менә мин кайчакта телевизорларда күрәм, бүтән районнарда шундый артистларны, язучыларны шундый зурлап, хөрмәтлиләр. Мин элек барыбер уйлый торганым. Нишләп бездә, ну элек андый юк иде барыбер. Хәзер менә уже очевидцами инде ачтылар, шушындый клубны бирделәр исемен. Хәзер шушындый җидилар аның 70 яшы тулуы белән. Шул кадәр горурланам, авыл халкым. Сезнең белән барчагызга рәхмәт и район башлыкларына. Шуның белән. Авылдашлар исеменнән сүзне Асия апага бирәбез. Хөрмәтле кунаклар, районыбыз башлыклары, башлыгы һәм авылдашлар. Мин бүген шул кадәр бер горурлык хисе тоям үземдә. Улпат шагыйрыбыз Сибгат Хәким әйткәндәй, ул да язган бит, бер горурлык хисе татыйм дип. Мин дә шулай. Чөнки мин шушы авыл кешесе, Вафира белән бер авылда үскән, аның чордашы, аның бүтән без аның белән Алабугада бер чорда укыдык. Ул культпросветта, мин институтта, мин аның янына барып йөридер, ул минем янга киләдер. Аның катнашкан концертларында мин дә тыңлыйдырым. Һәм аның инде шул вакытта ук билгелие, аерылып торыр иде. Менә монда әйтеп киттек, ул зур, биек дәрәҗәләргә иреште. Ул биек күтәрелде, ләкин ул гади булып калды. Һәр бер кеше белән сөйләшеп, серләшеп, көрәшче дә иде ул, җырчы да иде. Аның күп кырлы талантына шыкламаган кеше булмагандыр. Чөнки ул операда да җырлады, композиторлык безнең әсәрләрендә башкарды, халык җырларында җырлады, үзе шигырьләр язды, Камай чишмәсенә багышлап җырлар да язды ул. Менә шул кадәр талантлы. Бүген аңа 70 яшь бул, көн 70 яшь тулган көн бүген 13 февраль. Ну, Моннан 15 ел элек ул безнең арабыздан китте.
фажиғалы рәвештә. Ләкин аның җырлары бүгендә тыңлана, җырлана, аны халык ярата. Берәр җиргә барып сөйләшсәк, без Менделеев районы Камай авылыныкы дисәк, Вафира Гиззатуллина авылыннанмыни, без аны яратабыз. Без менә шундый сүзләр әйтәләр. Бездә шуңа күрә горурлык хисе уяна, biz горурланабыз аның белән, безнең якташыбыз.